Исәнмісіз эфирда яңалыклар шығарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олға тоба койбір темалар турында. Стоянка тыйылған эвакуатор ішли. Дәулет автоинспекторлары башкарма комитет хезмәткәрләре белән рейдка шықты. Балалар сәнгать мәктәбендә капиталь ремонт эшләре бара. Биредә нинди үзгәрешләр көтәргә? Стоянка тыйылған эвакуатор ішли, әмма мондый кисәтүләр барлык автомобильчеләрне дә куркытмый. Кой берәүләр транспорт чарасын машина юлында калдыра. Бу юл хәрәкәтендә катнашучыларга да, җыештыручыларга да комачаулык тудыра. Мәсәлән, мондый проблема Мәләкәс Арягы микрорайонында бар. Дәүләт автоинспекторлары, шулай ук башкарма комитет хезмәткәрләре һәм безнең төшерү төркеме шунда юнәлде. Бу машина тиешсез урында тора иде. 5 минут дәвамында дәүләт автоинспекторлары фотофиксация алып барды. Транспорт чарасының хуҗасы күренмәде. Машинаның хуҗасына 2250 сумлык административ штраф яный. Транспортное средство подлежит эвакуации. Работа по эвакуации транспортсредств за нарушение правил парковки ведется ежедневно. Госавтоинспекция призывает водителей не оставлять свои автомобили в зоне действия дорожных знаков, запрещающих остановку или стоянку транспортных средств, так как это приводит к ухудшению пропускной способности дорог, а оставлять автомобили в специально отведенных для этого местах. Мәләкәс Арягы микрорайонының Фоменко проспектында стоянка тыйылган билгеләре һәм эвакуатор эшли табличкасы урнаштырылган. Машинаны билгеле бер сәгатьләрдә генә кичке 6-дан иртәнге 7-гә кадәр калдырырга мөмкин. Ләкин вакыт көндезге 3, димәк бу участокта автомобильләр булырга тиеш түгел. Чалларның сүзләренә караганда, алар тулы бер полосаны алып тора, хәтта йөк машиналары да турырга мөмкин. Знаки стоят, остановка запрещена, да, с 7 до 18. Вот. Но тем не менее все стоят, да, фуры здесь оставляют. Здесь бывает, да, по 10 фур стоят. А с 7 до 8 здесь как раз такая пробка образуется, да. Вот со стороны ГС, там на первую дорогу выезжают. Здесь затор полный. Было бы хотя бы 2 полосы, было бы гораздо свободнее. Башкарма комитет хезмәткәрләре билгеләп үткәнчә, машина юлында туктатылган автомобильләр җәмәгать транспорты хәрәкәтенә дә комачаулый. Моннан тыш юл төзүчеләр чистарту эшләрен башкара алмыйлар. Хәзер санитар экологик 2 айлык старт алды. Безгә менә шушы машиналар комачаулыйлар. Шушы машиналарның хуҗалары шулай машиналарын алып безгә ярдәм итсәләр, шуның белән без бик шат булырык. Менә алар бит монда гына яши, җирак яшәми, күреп торалар тәрзәдән безнең җыештырганны. Чыгып алып куйсалар читкәрәк, без җыештырабыз, аннан кирдән куйсыннар, безнең бернинди проблема юк. Юл хәрәкәтен оештыру проекты үзгәртеләчәк. Стоянка тыйылган билгеләрен тукталыш тыйылганга алыштырачаклар. Төп магистральләрдә ул тәүлек буена каралган. Мәсәлән, бу Сөембикә проспекты буйлап гамәлдә булачак. Проведена работа с ГАИ. В ближайшее время по городу будет курсировать комплекс Паркон, который будет в автоматическом режиме фиксировать данные нарушения. Людям будет приходить за это штраф. Я надеюсь, люди станут более дисциплинированными. Автомобильчеләр кылган тагын бер кагыйдә бозу елның җылы вакытында машиналарны газоннарда калдыру. Основную массу нарушений фиксируется специальными техническими средствами. То, что мы уже говорили, да, года 3-4 назад уже говорим, в течение это вот, например, мы ежегодно от 20 до 25 тысяч правонарушений фиксируем только по парковке на озелененной территории. В приложение заходите, регистрируете народный инспектор, проходите регистрацию через госуслуги и все, начинаете сразу заявку. Шул рәвешле битараф булмаган шәһәр халкы тәртип бозучылар турында үзләре хәбәр итә ала. Рейдларга килгәндә, алар даими булачак дип хәбәр иттеләр дәүләт автоинспекторлары. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Беренче капиталь ремонт. Балалар сәнгать мәктәбендә бинаны төзегән көннән алып беренче тапкыр зур үзгәрешләр башкарыла. Төзүчеләр идәннән түшәмгә кадәр барысын да яңартачак. Хәзер эшләр 2 һәм 3 катларда алып барыла. Мәктәп нинди үзгәрешләр кичерәчәк һәм биредә тәрбияләнүчеләр кайда өстәмә белем ала. Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Төзүчеләр билгеләп үткәнчә, ярты гасырга якын вакыт файдалану барышында бина начар хәлгә килгән, күп нәрсә софтан чыккан, яңарту таләп ителгән. Здание было в плачевном состоянии, кровля текла местами, были окна в плачевном состоянии, которых задувало и тепло выходило. Также с фасадной стороны было
обрушение уже плиток существующих фасадных элементов. Төзүчеләргә 2-нче һәм 3-нче катлар бушатылган эшләрнең төп фронты нәкъ менә онда җәелдерелгән. Бу бизәкләү эшләре инженер коммуникацияләрнең һәм җиләткечләрне яңарту, кабинетларда батареялар һәм тәрәзәләр алмаштырылган. Хәзер биредә көзен һәм кышын суык булмаячак. Эшчеләр билгеләп үткәнчә, балаларга шөгыльләнергә уңайлырак һәм җылырак булачак. Занимаемся настилом полов в танцевальном зале. Изначально пришлось выровнять полы по стяжке, также как и лагу пришлось выравнивать. В данном случае накидали обрешетку, сейчас выкладываем уже сам настил, после чего будет выложен уже линолеум. Сейчас мы будем ложить фанеру в 2 слоя, сейчас стараемся все это выровнять, потому что я сам раньше спортом занимался и понимаю, что такое, когда это неровные полы и неудобно бегать, это все скажется на ногах впоследствии в дальнейшем, здесь занимаются дети, и поэтому стараемся делать на высшем уровне. Капиталь ремонт эшләре алып баруга карамастан, балаларның дәресләре бер генә көнгә дә туктатылмаган. Балалар сәнгать мәктәбенең 1-нче катында музыкантларның дәресләре уза. Башка укучылар төрле мәгариф учреждениеләренә билгеләнгән. Благодарю администрацию города, управление, что смогли решить нашу проблему. Нас радушно встретила средняя общеобразовательная школа номер 20, центральная библиотека, ДК «Энергетик», колледж искусств. Туда у нас переехали хореографическое и художественное отделение. Укучылар үзләренең сәнгать мәктәбенә яңа уку елында сентябрьдә әйләнеп кайта алачак. Төзүчеләр августта капиталь төзекләндерү эшләрен тәмамларга планлаштыра. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Россия президенты махсус хәрби операцияда яраланган хәрбиләрнең әти-әниләренә, тормыш иптәшләренә һәм балаларына өстәмә түләүсез ялга хокук бирә торган законга кул куйды. Яңа кагыйдәләр балиг булмаганнарга да, өлгән балаларга да, шулай ук якын туганнарга да кагыла. Тәрбия кылу медицина бәйләмәсе белән расланган булырга тиеш. Теперь работодатели будут обязаны предоставить отпуск на 35 дней за свой счет супругам, детям и родителям раненых бойцов для ухода за ними. А в случае гибели участника специальной военной операции родители, вдовы, вдовцы и дети смогут оформить дополнительный отпуск без сохранения заработной платы сроком до 14 дней. Махсус хәрби операция башланганнан бирле Бердәм Россия фракциясе хәрбиләргә ярдәм итү өчен 120 закон кабул итте. Бу эш киләчәктә дә дәвам итәчәк дип ассызыклады Әлфия Кагогина. Беларус аяк киемнәре күргәзмәсе ярминкәсе шаллы халкын үзенең язгы җәйге коллекциясе белән сөендерүен дәвам итә. Өстәвенә монда төрек текстилен дә сатып алырга мөмкин. Сезне Муса Җәлил урамы 55Б Үзәк рәт сәүдә үзәге, элекке балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтеп калалар. Проблемалы аяклар чыгып торган сөякләр яки киң табанлылар өчен шишелеш бар Беларусиядә җитештерелгән аяк киеме. Өстәвенә хәзер күргәзмәдә ир-атлар өчен дә, хатын-кызлар өчен дә язгы һәм җәйге коллекция, туфлиләре һәм ботинкалары күп. Данные туфли очень комфортные, подходят на любую полноту ноги и на такие проблемы, как выпирающая косточка, деформации пальцев. Обувь имеет красивую перфорацию по всей поверхности, значит вашим ножкам не будет жарко. Стелька анатомическая, подошва выполнена из качественного каучука, что дает амортизацию при ходьбе, снимая нагрузку на суставы. Төрек текстиле турында да онытырга ярамый. Урын җир комплектлары, мендәрләр һәм юрганнар, искиткеч сыйфатлы плетлар. Хорошего качества, за практичность берем. Я никогда не была на белорусской ярмарке, но мне очень понравилось. Первая примерка мне шикарно. Беларус аяк киемнәрен һәм текстильне Муса Җәлил урамы 55Б Үзәк рәт сәүдә үзәге, элеккеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга була. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. А что кушают чемпионы? Все самое вкусное. Яблоко красное 145,90 за килограмм.